Asya, sen түгелмесең бу? Ничек хәлләр? Сине күрмәгәнгә 5 былтыр койларда йөрисең син? Кая, кибеттән чыккан юк. 5 капчык песок, 2 капчык он, 1 капчык диге, 10 пачка чәй. Менә таң килде мәл җыярга. Булар инде, Асия җаным. Бу Орша хәбәрләрен нәрсәгә шуның кадәр җыйдың соң син? Үәт малай, нигә ди бит? Кагаз бәясен күпмегә күтәрелгән беләсең син? 4 тапкырга күтәрелгән бит, 4. Гәҗит түгел кырыенда күрмәссең, шуңа күрә менә җыйдым әле. Асия җаным, интернет заманында яшибез бит. Ышанычлы да. Ышанычлы пычагым. Интернетыңны бетереп куйсалар кая барырсың? Аннары шын гәҗитне кулга алып укуларына ни җитәсең? Исләренә хәтлек тәмле бит аның. Бар әле, киоскта 1-2 калганы бугай, бар әле. Асия, кирәкме аны җыяр? Кәгазь бәясе артканга карап, Орша хәбәрләренең бәясе артмый бит. Әле генә язылып чыктым, 635 сум. Узган елда шулай. Борда языл, рәхәтләнеп укы. Китаннан шунлап әйтәсеңме? Кибеттән кайтышлы ук почтага керәм. Китим әле, мин кайтканчы бәясен арттырып куймасыннар. Юк инде, юк. Асия җаным, борчылма, бар, тынычлан. Кайт, танышларыңа да әйт, туганнарыңа да әйт, күршеләреңә дә әйтергә онта күрмә. Әйтәм, бүген үк әйтәм, бөтенсен әйтәм. Урамда бөтенсенә сөйлим, бүген туганнарга да әйтеп чыгам. Ай, рәхмәт Гөлнара, кая сине шырата белдем бүген. Рәхмәт, китим әле, китим.